күптән барлыкка килгән инде. 5 ел элек мин өйне монда трактор белән тарттырып куйдым. Агач өй 63 елгы өй ул. Монда үзәктә бит агач өйне саклап калырга, андыйлар бетә бара. Бу өйне әти төзегән, мин ул вакытта беренче класска укырга кергәндә бу өйгә чыккан хәтердә. Менә булган экспонатларны ниләрне шулай итеп туплап барабыз. Һәм инде 63 елгы өй, дидек бит. Менә өйдә морҗа бит. Менә бу морҗа ягыла торган пудовкалар белән, мичләр белән, монда кыймаклар да пешереп бара, шундый эшли торган морҗа бу. Русча әйткәндә рабочем состоянии морҗа. Ә инде бу якта безнең чаршау, бу якны без инде уйлыйм кече як дип, менә кече як. Морҗа, самавыр, әйберләр барысы монда куелган. Һәм менә бу бабай, Якуб бабайдан калган шкаф 1870 елгы Якуб бабай. Мин аны шулай итеп сакладым. Менә монда язып куелган кемнән алынганы, Сатыш авылыннан Тайфә әби хуҗалыгыннан алынган бишек бу. Оныгы Рөстәм Исмәгыйлев тапшырды моны. Рөстәм Исмәгыйлев менә әбисенең бишеген шулай итеп салдырды. Анда бәби йоклап ята. Монысы чыгыр. Чыгыр инде монда мин үскән чыгыр, моны авылның остасы Ризатдин абый ясаган. Монда сәке, и сөлгеләр һәм башка кирәк-яраклар монда куелган. Менә суганнар да эленеп тора, башкасы да эленеп тора. Әни ягыннан бу әнинең нигезе. Минем әти үзем әни Юлбаттан, әти Тенекидән минем. Әнинең нигезе, әнинең әтисе Якуб бабай. Менә Якуб бабайның, ягъни әни ягыннан нәшер шәҗәрәсе менә монда куелган. Менә монысы бирнә сандыгы, монысы да кызыклы гына. Безнең авылның кызы алты балалы тол калган иргә Мәртен авылында ул, әнә язган да, Әхмәтҗан улы Шакуровның я кияүгә чыга, алты баласын тәрбияләп үстерә, соң иң кечкенәсенә әнә 4 яшь булган. Менә шулай дип аның сандыгы монда кире кайтты. Авылдан ул шушы сандык белән кияүгә киткән булган. Сандык тарих кабатлана дигән күп сандыгы кире кайтты. Бар итә. Менә ул минем әти. Менә шушы әти төзеткән сугыш ветераны, Кызыл Йолдыз ордены кавалеры, медальләре күп кенә. Сугыштан исән-сау кайтты. 47 яшьтә, кызганычка каршы, 47 яшьтә үлеп китте ул. Менә аның истәлекләрен шулай дип куйдым. Документлары монда алынган интернеттан. Монда менә әти ягыннан нәсел шәҗәрәсе. Монда инде 11 буын. 11 буын әнә тегендә куелган. Әти ягыннан нәсел шәҗәрәсе. Монысы 9 буын, анысы 11 буын. Сатыш авылыннан. Аларның бабаларыннан алып менгән лампа, мин моны электрический яна торган итеп көйләдем үземчә. Моның лампасы куыгы, бу унлы лампа микән? Анысын әйтә алмыйм. Керосинка, патефон, тегү ниләре, телефон. Знай итеп алырга балалар знай итәләр. Монысы шифонер 60 елгы. Монысы үземнең армиядәге солдат формасы. Бу әнинең, минем әбинең күлмәге була инде. 1881 елны туган ул. 1892-дә үлгән. Карагыз әле материалына, нинди ялтырап, ничек тора. Бу моңар инде 100 ел чамасыдыр бу күлмәккә. Шаккатырлык бит. Майдан калган өстәл менә ул ясалган. Мин аны саклап килдем инде. Мин 38 ел тарих укыттым. Менә шул тарих укытуның ние булгандыр инде ул әйберләрне чыгарып атырга тырышмадым. Кайберләре ташланды да инде билгеле. Менә бу ничек итеп нык итеп ясалган өстәл шул заманда. Менә Рөстәм Исмәгыйлев тапшырды. Саба таңнары газетасының баш редакторы тапшырды. Бу 61 елларда алынган мотоцикл. М4 түгел микән бу? Бу әле на ходу йөридер ие. Монысы шулай ук менә Рөстәм Исмәгыйлевның әбисенең хуҗалыгыннан алынган юкә бишек. Юкә кабаннан эшләнгән монысы бишек. Һәм инде калган әйберләр монда калганнарында. Менә монысы ипи пешерә торган Габделхәй абый дигән кеше. Аның белән язып куелган, аның кемнән алганы. Бөтен әйберләрне җыеп туплап барган. Капчыкка тыгып бәйләп куйган. Ипи пешерә торган әйберләрне. Менә барысын шулай итеп арнаган. Менә монда Рөстәмнең үзенең кызына ята. Бишеге монысы. Оста бит ул. Менә тапшыргач, шулай итеп куйды моны. Менә монысы минем әнинең зонтигы. Минем әни Тенеки мәктәбендә укытучы. Менә әле бүгенге көндә дә рабочий состояниедә зонтик. Әни 1924 елдагы Саба районы тарихы, Саба районына багышлап чыккан китаплар һәм үзебезнең авылның китабы да инде без язган идек бит. 2014 елны ук чыгарган идек Юлгат авылының китабын. Монда бөтенесе авылга Саба районы белән бәйле китаплар. Теләчәнеке дә бар, менә Җөриләрнең китабы да бар, Икшермәләрнеке дә бар. Сез аларны беләсез. Монда чыккан китаплар бар. Һәм менә монда әкренләп Саба районы белән бәйле һәм Гали Ильясов. Татарстанның, Россиянең атказанган артисты Гали Ильясов. Шушы нигездән хәтта ул. Шушы нигездән чыккан ул. Фәйзхан абый Фәйзрахманов кызганычка каршы үлеп китте. Юллар салган ветеран дигән шуның газетта мәкалә дә чыккан икән ул турында. Менә ул әйберләрен тапшыра башлаган инде. Нидә вакытта әле алып килеп тапшырды. Аннары менә гармунын тапшырды. Тальян гармунын бу шушы музейда булсын инде, ул монда музейга кереп карады. Миңа төшкәндә кайтып әйберләрен бирде. Ә монысы бик кечкенә генә уголок инде бу, беренче класс укучысының мини партасы. Ну, шул безнең заман, безнең чорның партасы. Ручка, ручкалар, алары. Көмешчегә багышланган, көмешченең муштугы бу өрдерә, өрдерә торган. Менә бу ни белән һава өрдергән, яндырган. Көмешчене исән вакытта без төшереп тә калдырган идек. Видеода да бар ул минем. Менә монысы Тенекидән Хәлим Габдрахманов бирде. Бу һава өрдерә торганы. Гомумән, көмешче турында булган әйберләр, монда башкалар куелган инде. Менә Айхуллин Бахман абыйның намазларын хайран еллар бу сугыш ветераны малае тапшырды менә монда алып килеп. Менә чигеп, шулай итеп эшләнгән ул замандагы намазны. Аннан минем бер укучым Хадиев Айназ, ул тарих буенча юнәлеш белән китте, Алтын Урда казуларында катнашкан, менә шундый истәлекләр дә алып кайтты ул, Илдар абый музеена куярсың дип, Алтын Урда кечкенә генә кувшин дигән. Дорожныйга кайта бу, щебенка белән. Күпчелеге шулай, алар шуннан табылган мамык сөякләре. Һәм минем тагын Нурлатта Алмаз дигән кайнекәш бар, ул да алып кайтып бирде, туры тарих белән кызыксына. Нурлаттан арлык менә монысын буяган да әле ул шулай итеп алып кайткан. Ә монысы дорожныйда щебенка белән да бар икән инде аның. Менә бу безнең колхозның картасы. Менә картасы, моны Наил абый менә ул сызган, моны үз кулы белән шулай итеп туфрагын ние белән эшләгән. Документлары бик күп менә без инде төп ярдәмчем шул дим бит инде. 67 елгы менә нәрәт алып барганнар. Искра колхозында кемгә кайсы нәрәт куелган. Миннехан Галиханович Нигъмәтҗанов авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы да булып эшләде. Карагыз әле язуы ялт итеп тора, нинди матур. Иртә белән нәрәт биргәндә язган ул аны. Кайсы трактор, кайсы кем кая бара. Инде без Юлбатым Янбулатым китабына да керткән идек. Сугыш ветераннары тагын аерым альбом итеп тә эшләнгән менә монда. Альбом итеп эшләгән. Күпчелек гел безнең якларда чабата кигәннәр. Чабата белән эшләгәннәр. Менә мин сезгә чабата да киям, чабатаны кию манерасын күрсәтәм. Э, игътибар итсәгез. Менә бу чолгау да тарихи чолгау. Бу чолгауның э, Фәйзрахман абый 42 елны сугышка китә дә һәлак булган. Кайда күмелгәне билгеле. Моның йөргән өйләнмәгән була ул. Ул я хәйран яшьтә була инде. Мәртендәге кызы менә шушы чолгауны аңа чигеп калдырган. Менә нишләтеп чиккән. Шушы әниләрнең сандыгында нидә сакланган. Менә шулай итеп куябыз да. Менә шулай кереп кала аның. Менә моның бавы нигерәк, озынрак. Менә шулай итеп куябыз. Менә. Әзер.